Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мин Шәех Илдар Шәйхнурович. Татарча сөйлим инде. Кайбер сүзләрне русча да әйтербез. Аңламаганнарын. Мин инде үзем математика белгече. Һәм инде менә монда әйтеп киттеләр инде шушы мәдрәсәдә гыйлем алабыз. Һәм минем тема деление отрезка золотым сечением. Или, дөресрәк әйтсәк инде, золотое сечение в математике. Татарча әйтсәк, математикада алтын кисем. Ни өчен монда килеп кергән соң ул математика дип әйтсәгез, безне гомумән тормышта биләп тора шушы математика, без аны аңлап кына бетермибез. Һәм бит инде без белеп торабыз, бөтен фәннәрнең чыганагы булып Коръән тора. Менә шушы Коръәннән күп кенә нәрсәләр килеп чыга, боларны инде аңларга кирәк. Тормышта да очрап тора, математикада да бар. Һәм нәрсә микән ул, мин башта аңлатып китәм инде. Шушы алтын кисемнең, золотое сечениеның һәм тарих белән әзрәк бәйләп әйтсәк, элек бу инде бик борынгы заманнарда да моны ачыклаганнар. Һәм моны атаганнар әле илаһи пропорция дип, божественная пропорция дип атаганнар. Чөнки бу бик хикмәтле сан. Менә монда күреп торасыз менә бу санны, 1,6 саны, одна целая шесть десятых. Менә бу сан бик хикмәтле сан. Ни өчен хикмәтле сан? Менә бу кисемтәгә карасак, Бу кисемтә икегә бүленгән. Бар зуррак өлеше, бар кечкенәрәк өлеше. Әгәр дә шушы зуррак өлешен кечкенәрәк өлешенә бүлсәк, килеп чыга шушы сан. Менә бу әйтәләр инде бик матур бүленеш дип. Бик матур бүленеш. То есть отношение большей части к меньшей. Бу шул пропорция дип атала инде. Һәм шушы сан чыкса, димәк, бик матур бүленеш була кисемтәләрдә. Һәм менә бу кайда очрый соң безнең? Алга таба очрый. Кайдакчы, ә процентларга китергәндә, процентлар белән карасак инде, процентларга әйләндерсәк, зуррак өлеше була 62 процент, һәм теге кечерәк өлеше була 38 процент. Менә кайларда очрый соң шушы бүленеш? Ну, иң беренче математикада әйтеп китик әле, монда безнең әз генә ниләр инде презентациядә килеп чыккан. Математикада кайларда очрый соң? Мәсәлән, берәр китап аласың икән, китап. Китап бит инде безнең прямоугольный формада, шулай бит. Аның менә карап торуга виды бик матур күренеше. Әгәр дә үлчәп карасаң, теге ширина белән ни ширинасы бар, длинасы бар бит инде, шулай бит, озынлыгы бар, киңлеге бар. Шушы озынлыгын тегесенә бүлсәң, әгәр дә шушы сан чыкса, бик матур була китап, бик матур күренешле. Әгәр дә инде уйлап карасагыз, менә мондый китап булса, значит, бу сан чыкмый. Китап матур түгел. Менә шушы санны Бик күп җирләрдә математикада очратырга була һәм бу бик кирәкле дә. Чөнки безнең, мәсәлән, математикада бар инде өчпочмак дип әйтәбез, инде треугольниклар бит инде. Һәм бик күп мисаллар китерергә була. Һәрберсендә шушы сан үтәлергә тиеш, матур булсын өчен. Менә табигатьтә дә үтәлеше бар аның. Менә карагыз. Менә бу үсемлектә яфраклар арасындагы мине, озынлыкны бүлсәң теге кечкенәсенә нәкъ шушы сан чыга. Моны тикшереп карарга була. Ну, якынча иде. Примерно шушы 1,6 саны чыга, якынча. Табигатьтә нәрсәне генә алсаң да. Менә монда карагыз. Менә бу нәкъ шушы араларны бүләсең икән, менә монысыннан монысына нәкъ шушы 1,6 якынча шушы сан чыга. Һәм табигатьтә инде тик үсемлекләрдә генә түгел, барлык хайваннарда да шушы нәрсә күзәтелә. Менә карагыз, менә монда, мәсәлән, кәлтә елан ящерица, аның шулай ук бар менә бу өлеше, менә бу өлеше һәм гәүдә өлеше, койрык өлешен шуңа бүлсәң, менә шушы сан чыга, 1,6 саны һәм золотые пропорции яйца птицы, пожалуйста, монда да шушындый ук сан чыга. Әнә, күренеп тора инде, А-ны Б-га бүләсең икән, шушы 1,6 саны чыга якынча. Бу нәрсәне аңлата? Бу аңлата инде менә шушы пропорция үтәлгәндә генә әйбернең матур икәнен. Димәк, безнең күзләребез күрә шушы пропорцияне, матурлыкны. Безнең, әгәр дә шушы пропорция булмаса, безнең күзләргә әйбер матур булып күренми. Менә монда мисал, менә бу, менә бу үлчәп бүлеп карыйсың, менә күрсәтә тегендә карыйбыз, әйме? Үлчәп карыйсың, шулай ук инде нәкъ шушы сан чыга. Һәм менә бу золотая спираль дигән нәкъ шушы ук сан инде монда да. Менә монда игътибар итсәгез, менә бу бер, менә бу берне менә моңа бүләсең икән шушы санга, нәкъ шундый ук 1,6 саны чыга. Әнә, якта куелган. Һәм бу спиральдән инде алга таба, бу спиральдән аңлашыла. Менә. Табигатьтә шушы булган әйберләр дә нәкъ шушы золотая спираль формасында, шулай бит? Аларны да үлчәп карасаң, карасаң, шушындый сан чыгарга тиеш. Һәм безнең инде галактика, галактикада менә рәсеме бар, галактикада нәкъ шушы пропорция буенча төзелгән. Менә күрәсезме? Менә монда инде шушы золотая спираль, менә монда бүләсең икән, то есть отношение вот большей части к меньшей, получается такое же число. Менә пропорция, пожалуйста. Диде, галактикада үтәлә. Алга таба. Так, монысы примерлар инде, әйме, мисаллар менә. Монда бөтен җирдә шушы күзәтелә шулай. Ә монда үсемлекләрдә галактика. Монысын әйттем инде мин шулай бит. Китап. Әй, китапта бу. Әй, бу сайтта. Менә китапта, бу китапларда да менә әйттем, зур неен, өлеш, озын ягын инде кечкенә ягына бүлсәң, шул сан чыгарга тиеш. Шул вакытта гына китап матур булачак. Һәм менә бу элеккеге теге пирамидалар бар бит, алар да нәкъ шушының буенча төзелгән. Менә аларның менә бу менә монысын, менә бу ягын дип әйтик инде, әйме? Менә монысына бүләсең икән, нәкъ шундый ук сан чыгарга тиеш. Нәкъ шундый ук сан чыгарга тиеш. Аны тикшергәннәр һәм ул шулай килеп чыккан. Шуңа күрә ул пирамидалар бик матур. Менә монда карагыз. Менә шушы ук нәрсә инде. Монда менә бу, менә бу якны менә моңа бүлсәң, шулай инде шушы сан чыга. Алга. Димәк, бу сан инде чөгый теге математикада гына түгел, табигатьтә генә түгел, ә һәрбер биналарда да менә биналарны шулай итеп төзесәң генә матур була. Шулай төзесәң генә матур килеп чыга. Әгәр дә шулай булмаса, то есть менә монда карагыз, менә шулай, менә моны әгәр дә менә моңа бүләсең, нәкъ шушы сан чыгарга тиеш. Әгәр дә шулай булмаса, уже здание матур булмый. Ягъни монда тәрәзәсе өскә китә, ә кайбер аска китә. Ул инде шулай ук инженерный технологияләрдә нәкъ шушы сан кулланыла. Так, менә тагын бер бик хикмәтле нәрсә бар. Бу инде Җир шарында без бит инде беләбез, Җир шарының значит, су менә су белән коры җир процентлардан ничек күрсәтелә? Безнең бит инде шулай бит табылган инде. 62 процента это вода и 38 процентов это суша. Беләбез без моны, шулай бит? Әгәр дә без бит әйттек, алдан мин сезгә күрсәткән идем инде кисемтәләрдә инде. Менә шушыны шуңа бүлсәк, 62-не 38-гә бүлсәк, нәкъ шушы сан чыга. Бу инде Җир шарында да безнең монда күзәтелә, Җир шарында да шушы сан безнең саклана. То есть бу санны әйтергә була инде условие красоты дип. Условие красоты. Теге матурлыкның шарты булып тора бу. Аңлатыла? Так, ну, мин тагын өстәп нәрсә әйтергә телим. Әле иң хикмәтлесе шунда. Менә бу сан безнең инде шулай ук Коръәндә дә әйтелә бу сан турында. Менә мәсәлән, Гыймран сүрәсенең 96 нчы аятендә 47 хәреф бар. 47 хәреф. Һәм шушы хәрефләрне бүлеп, уртадагы теге золотая середина дия бит әле, менә шунысын табасың икән, ул Мәккә дигән сүзгә туры килә. Һәм инде бүгенге көндә Җир шарын алып бүлеп карасагыз, менә монда Мәккә урнашкан, Мәккә урнашкан. Мәккәдән алып Көньяк полюсны бүләсез икән, Мәккәдән алып Төньяк полюска араларны, нәкъ шушы ук сан чыга. Һәм инде бу якта да, менә моны бүләсез икән бу якка, нәкъ шушы ук сан чыга. Димәк, безнең Мәккә шәһәре инде урнашкан шушы золотая середина, урта ноктада, урта ноктада. То есть именно наблюдается вот это золотое сечение и на земном шаре. Так. Һәм кешегә, менә без, без инде сезнең белән шулай үзебезне карасак, менә әгәр дә өйгә кайтып үлчәсәгез, менә моннан шул кендек турысыннан алып җир, нигә җиргә хәтле булган расстояниене алабыз һәм моннан алабыз башка хәтле. Әгәр дә монсы зуррак бит инде безнең, шулай бит? Шушы монсын бүләбез икән кечкенәсенә, шушы сан чыгарга тиеш, якынча. Матур булсын. Матур булсын өчен. Әгәр дә шушы сан чыкса, значит, безнең фигура идеальный. Әйтәләр бит әле менә кайбер кешеләрне, кара нинди матур кыяфәттә бу, теге фигурасы нинди матур дип, шулай бит? Значит, аның шушы, нәкъ шушы санга туры килә. Ну, уйлап карагыз, әгәр дә безнең шулай булмаса, шушы сан чыкмаса, например, ике чыкты ди. Зурысын кечесенә бүлдең, ике чыкты. Ул вакытта безнең бу куллар, может, мондый озынлыкта булыр иде, шулай идеме? Без йөрер идек шундый зур куллар белән, ямьсез булыр иде. Менә монда шулай күрсәтелә, менә һәрбер бармакларда даже саклана, йөздә саклана. Тормыштагы әһәмияте буенча нәрсәгә кирәк? Әйттем инде мин шулай, инженерларга да кирәк, хатын-кызлар, менә монда кызлар утыра, алга таба, мәсәлән, аларга да кирәк булырга мөмкин, чөнки киемнәрне теккәндә дә бу пропорцияне обязательно күздә тотарга кирәк инде. Тегүчеләргә дә. Менә шушы. Булды сораулар булса, була булса, рәхим итегез. Менә бу закон киелгәндә, ул бөтен әйбердә дә сакланамы? Әйе. Мәсәлән, мин хәзер. Юк, бу төгәл шушы сан чыкмый. Чыкмаска мөмкин. Ләкин шуңа якын килә. Ну, 1,6-га якын килә Мәсәлән, инде. 1,4 кала мөмкин. Әй, якынча шулай. Мәсәлән, туган баланың, туган баланың ние, Менә бу расстояниене бүләсең икән буга, то туган балада була бергә бер. То есть әле ул формалашмаган бит. Ул формалашмаган, анда чыга ул бер генә, бер саны чыга. Ә ул әкренләп үскән саен ул формалаша, ул әкренләп шушы санга якынлаша инде. Табигатьтә и күзәтелә бөтен җирдә шушы сан күзәтелергә тиеш. Чөнки матурлык бит. Безнең бит күзләребез шул матурлык белән.